Азербайжан башкаласы Бакуда полиция 8 яшүсмер активистка узун мөддөткө төрмө жазасы берилүү карарына ризасызлык билдирүүчүлөрүнү кууп таратты, койбирлерин колго алды. 8 киши наркотик һәм корал тутууда һәм тәртип бузууда гайыпланып, 6-дан алып 8 жылга кадәр төрмөгө хөкүм ителди. Активистлар әниләре белән бергә моңа протест билдирип ачлык тотты. Алар 2013 елның мартында хөкүмәткә каршы урам җыеннары вакытында колго алынган иде. Гыйракның Духок шәһәрендәге бу сайлау урынында кебек үк илнең тагын берничә шәһәрендә әле дә 30 апрель узган сайлауда бирелгән тавышларны санау дәвам итә. Рәсми нәтиҗәләр 3 атнадан билгеле булачак. Гыйрак сайлавында 20 миллионнан артык кеше катнашты. 2011 елда илдән АКШ көчләре чыгып киткәннән бирле бу беренче тавыш бирү булды. Казакстанның Шимкент каласы янында күкерт кислотасы тулган поезд ауды. Мәддәнең җиргә агуы сәбәпле тирә-як агуланды. Яраланучылар юк. Җирне кислотадан чистартырга 240 кеше җәлеп ителгән. Украина хөкүмәте рәсмиләре, милли мәдәният белгечләре һәм музыкантлар казаклар иҗатын ЮНЕСКОның милли мәдәни мирасы итеп теркәтү эшләре белән йөри. Днепропетровский шәһәрендә узган презентациядә казаклар һәм аларның иҗатына юкка чыгу куркынычы янавы турында әйтелде. Важным элементом является сохранение казахской культуры. Грузия башкаласы Тифлистә Кызыл Хач оешмасы бер паркта чәчәкләр утырту чарасы оештырды һәм климат үзгәрешләре турында мәгълүмат язылган кагазлар таратты. Чара Тифлистә табигый мөхитне саклауны яхшырту һәм җәмәгатьчелекнең бу мәсьәләгә карата игътибарын арттыру максаты белән оештырылды.